Хайырлы ирте. Илнең төп телеканалында Татарстан яңалыклары, туры эфир студиясында Чулпан Әмери. Бүген Татарстанда һава торышының кабат начараюы көтелә. Җилнең тизлеге секундына 15-18 метрга кадәр җитәргә мөмкин. Юлларда бозлавык. ЮХИДИ идарәсе транспорт йөртүчеләрне юлларда игътибарлы һәм сак булырга чакыра. Татар дөньясы тагын бер югалту кичерде. Язучы, галим һәм күренекле җәмәгать эшлеклесе, техник фәннәре докторы Зәки Зәйнуллин вафат. Язучыга 87 яшь иде. Зәки Зәйнуллин соңгы елларда туган ягында Башкортстанның Стәрлебаш районында яшәде. Зәки ага Зәйнуллин Мифтахетдин Акмулла исемендәге дәүләт бүләге, Гаяз Исхакый һәм Хади Атласи исемендәге бүләкләр лауреаты. Бүген танылган шагыйрь, журналист һәм тәрҗемәче Рөстәм Фәйзуллинга исән булса 70 яшь тулган булыр иде. Ул ак егет псевдонимы белән иҗат итте. Казан дәүләт университетында филолог белгечлеге алгач, 74 елдан бирле гомере Татарстан дәүләт радио компаниясе белән бәйле. Күп еллар радионың әдәбият, сәнгать тапшырулары редакциясе баш мөхәррире булып эшләде. Республика театрларының җәүһәрләре булган спектакльләре, куелышлары, әдәбият, сәнгать әһелләренең иҗади мирасын барлап, радионың алтын фондын байтуда армый-талмый эшләде. Ул башлап җибәргән тел күрке сүз тапшырулары әле дә эфирга чыга. Шәхси фонотекасында бер кайда да яңгырамаган, дөнья күрмәгән тарихи аудио язмаларны энҗе бөртекедәй кадерләп саклады. Шигырь җыентыклары, тәрҗемә әсәрләрен бастырып чыгарырга да өлгерде. Әдәби тәнкыйтькә караган хезмәтләре дә бар. Башка хәбәрләргә күчәбез. Аның иҗат җимешләре Россиядә генә түгел, чит илләрдә дә танылу алган. Сүзебез Чаллы рәссаме Рауза Латыпова Иванова турында бара. Түбән-Кама шәһәрендә аның шәхси күргәзмәсе ачылды. Биредә оста куллы хатын-кызның 70тән артык картинасы урын алган. Күргәзмә 22 мартка кадәр эшләячәк. Рауза Иванова Латыпованың иң кадерле рәсемнәрнең берсе иске сандык дип атала. Хатын-кыз туган йорты ишек алдын сүрәтли. Агачтан ясалган ат башы төп урынны алып тора. Әлеге сынны аңа Әхсән Фәтхетдинов бүләк иткән. Түбән-Каманың мактаулы гражданины истәлегенә ачылган музейда Яр Чаллыдан килгән рәссамның шәхси күргәзмәсе ачыла. Ишекамскига алып килдем мен 8 мартка багышланган үземнең чәчәкләр темасында берничә эш һәм пейзажлар и тарихи эшләремне. Ишекамск турында язасым килә. Әлбәттә язачакмын. Именно менә шушы субыйларын кертеп, Әхсән Фәтхетдиновның зданиесен кертеп, әлбәттә эшләргә җыенам. Россия һәм Татарстан рәссамнәр берлеге әгъзасы натюрморт һәм пейзаж жанрларында эшли, күбрәк майлы буяулар техникасына өстенлек бирә. Күргәзмәдә аның 70тән артык эше урын алды. Алар табигатькә, туган якның матурлыгына багышлана. Бүгенге выставкага килү, аның ясаган рәсемнәрен карап, хезмәтләрен күреп шаккаттым. Аның турында бик нык итеп тирәнрәк өйрәнәсем килә. Чаллыдан соңгы елларда монда бик еш килеп күргәзмәләр уздырабыз. Монда инде безнең халык рәссамнары Петров, Пашин, башка рәссамнар, мин үземдәге монда күп кенә рәссамнар инде Чаллыдан килеп күргәзмәләрне уздырдылар. Тантанада Рауза Иванова Латыпованың дуслары, хезмәттәшләре Россия һәм Татарстан рәссамнар берлеге әгъзалары катнашты. Алар алтын куллы хатын-кызга рәхмәтләрен белдереп, Түбән-Камаларны Әхсән Фәтхетдинов музейына чакырып калдылар. Биредә күргәзмә 22 мартка кадәр эшләячәк. Альбина Вәлиева, Булат Әбделманов, яңалыклар. Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының зур залында Татарстанның халык артисты Наиля Ибрахимованың юбилей кичәсе булып узды. Танылган актерны иҗатташ дуслары, иҗат оешмалары вәкилләре, тамашачылар котлады. Татарстан президенты указы нигезендә күп еллык нәтиҗәле хезмәте, театр сәнгатен үстерүгә керткән зур өлеше өчен Наиля Ибрахимова Татарстан Республикасының фидакарь хезмәт өчен медале белән бүләкләнде. Соңыннан тамашачыларга Туфан Миңнуллин әсәре буенча сәхнәләштерелгән Гыргыри кияүләре спектакле күрсәтелде. Эштә образы. Аңа шул хәтле тәңгәл килә, чөнки тормышта да, театрда да әйләпәт сез чын фәрештә. Чөнки сез ярдәмчел. Нинди генә проблема белән сезнең янга килсәң дә, сез аны игътибарсыз калдырмыйсыз. Сезгә шуның өчен зур рәхмәт әйтәсем килә. Зур абруйлы сәхнәдән мин бүген
Кабатлап бер сүзне әйтәсем килә. Рәхмәт туган җиремә, театр артистларына, минем кадерле коллегаларыма. Март айында республика халкы халыкара хатын-кызлар көне уңаеннан 3 көн рәттән ял итә. 8 март эшләми торган бәйрәм көне санала, шулай итеп 6, 7 һәм 8 март ял көннәре булачак. Башкалабыз Казан халыкара хатын-кызлар көненә багышланган яратканнар өчен иртәнге аш дип исемләнгән Бөтен Россия акциясына кушыла. Акциядә катнашучыларга 8 мартка кадәр үзләренең яраткан әниләре, әбиләре, апалары өчен иртәнге ашны ничек әзерләүләре турында видео язма төшерергә һәм социаль челтәргә чыгарырга кирәк. Иң бай эчтәлекле, хисле һәм иҗади роликлар илдәге төрле төбәкләрнең пешекче осталары тарафыннан билгеләп үтеләчәк. Видеороликларны ВКонтакте социаль челтәрендә 8 март «Завтрак для любимых», «Гастрономическая карта России» хэштеглары белән урнаштырырга кирәк. Шулай ук бәйрәм көннәрендә, ягъни 6 марттан 8 мартка кадәр Казанда муниципаль парковкалар түләүсез эшләячәк. Бу халыкара хатын-кызлар көнен бәйрәм итү һәм шәһәрдә кече һәм урта бизнес предприятиеләренә ярдәм итү өчен гамәлдә булган ташламалы режим белән бәйле. Исегезгә төшерәбез, кече һәм урта эшмәкәрлек предприятиеләренә ярдәм чараларының берсе буларак ташламалы режим Казанда 30 апрельгә кадәр гамәлдә булачак. Яз, бәйрәм, күтәренке кәеф, бөтен җирдә бәйрәм рухы сизелә. 8 март алдыннан һәр бер кеше якыннарына бүләк сайлый, матур теләкләрен ирештерә. Без дә республиканың кайбер ир-егетләре котлавын тыңлап үтик. Безнең күңелләрдә һәр вакытта яз шикелле якты хисләр тудырырлык кешеләр алар, хатын-кызларыбыз. Без аларга карап сокланабыз, аларны яратабыз, хөрмәт итәбез һәм алар белән горурланабыз. Шуңа күрә исәнлек, саулык, гаилә бәхете, күңел тынычлыгы, авыртмыйча матур итеп яшәргә, эшләргә, әлбәттә, барыбызга да исәнлек, саулык телим. Апаларыбызга, сеңелләребезгә, әниләребезгә әйтәсем килә бик зур рәхмәт. На самом деле, авыл хуҗалыгында продукция алу өстендә аларның кул хезмәтләре бик зур. Шуңа күрә дә аларның киләчәк тормышларында исәнлек, саулык, сәламәтлек, матур гына иттереп эшләргә, матур гына иттереп яшәргә һәм киләчәктә шушы эшләгән нәтиҗәләрнең, продукцияларның рәхәте, бәрәкәте үзләренә насыйп булып, исән-сау булып, киләчәктә дә бергә матур гына иттереп яшәп, бергә матур гына иттереп эшләргә насыйп булсын. Киләчәк бәйрәмнәр белән үзегезне. Әйе, инде 3 көннән язның иң матур бәйрәме 8 март. Хөрмәтле хатын-кызлар, әбиләр, әниләр, апалар, сеңелләр, барыгызны да иҗат төркеме исеменнән ихлас күңелдән халыкара хатын-кызлар көне белән котлыйбыз. Сәламәтлек, гаилә бәхете, уңышлар телибез. Йөзегездә елмаю нуры бер кайчанда сүнмәсен. Ә мин, Чулпан Әмири, бүгенгә сезнең белән саубуллашам.